Булды алайсың. Все, biz киттік, башланды. Мында біз эфирдабыз. Мында эфирда. Сәлем барыгызга да. Илнар Койнар сәлем. Ничек хәлләрең? Сәлемне миндә. Хәлләр Аллаһка шөкер, яхшы. Үзең? Бездә әйбәт. Ничек әйбәт ишетелә? Инстаграмда әйбәт ишетелә. Яхшы ишетелә сыман. Дуслар, бу хакта язырсыз, элемтә хакында, әгәр дә начаррак булса. Хөрмәтле дуслар, барыгызга да Койнар сәлем. Кемнәр безне карый, кемнәр безне кушылырга, әле кушылып кына маташа дип әйтим. Бүген безнең кунагыбыз Башкортстан җегете, Илеш районының җегете Илнар була. Илнар, Койнар сәламнар сиңа. Миндә сәламнарны юллыйм. Һәммәгезгә дә хәерле кичләр. Инде сездә инде ул иртәләр, хәерле иртәләр. Бездә иртә була инде, сездә кич. Безнең Илнар Беренчедән сиңа зур итеп рәхмәт, ризалашканың өчен, шулай туры эфирга чыгарга рәхмәт сиңа зур итеп. Һәм инде менә нәрсә бу инде бүген бу безнең шундый үзенә күрә әңгәмә була синең белән һәм синең җырларың, үзеңнең җырларың белән таныштырып китерсәң, гомумән синең турыда шундый кичкенә бер матур эфир ясарга булдык. Дуслар, сез барыгыз да кушылыгыз, кем кайдан кушыла, языгыз. Һәм инде Илнар, әйдә, сөйләп кит әле, син кайсы яктаныңны әйттем инде. Бүгенге көндә син нәрсә эшләп ятасың дип әйтгән. Беренчедән инде менә чакырганың өчен рәхмәт. Шуннан да әңгәмәне башка җибәрик. Инстаграмда да күз салып барыбызга тырышырбыз. Әйтүеңчә, Башкортстан Республикасы Илеш районы Дөмей авылыннан. Дөмей авылыннан әлеге вакытта инде белүеңчә барыбызда үз изоляциядә без һәм мин авылда. Син инде авылда ничек рәхәтләнеп авылда менә теге беркемдә авылда бер кайда чыкмыйсың да, кирмисең да, ул үзенә күрә бер рәхәт бит инде. Мунча керәсез, рәхәтләнеп авылда торасыз. Теге әниң пешерәдер, кичтән җырлыйсың. Аның яхшыгын да күрергә кирәк, әйбәт. Дөрес әйтәсең, һәр нәрсәнең төрле яклары була, яхшысы да һәм бөтен ягы да бар. Без инде авыл кешеләре буларак, син үзең дә яхшы беләсең, ихата эшләрен башкарып, бакчадагы эшләрен башкарып, көн күреп ятабыз. Әле бакча утыртырга, теге ничек әле бәрәңгеләр утыртырга, әле иртәрәкме утырттыгызмы, ничек әле анда? Без инде менә күптән түгел җирене сөреп, бәрәңгене утырттык. Бәрәңгене утырттыгызмы? Ярар, менә безнең якта мин үзем кушарыннан, безнең якта да бәрәңгене утырттылар. Иң кызык хәбәр безнең авылда көтү чыкты, иң кызыгы. Шулаймы? Көтү бездә дә чыкты, чыга башлады. Бер атна булгандыр дип. Илнар, сез инде ихата кура, үзегезнең малларыгыз бар, бөтен син теге бөтен әйбер теге ашын авыл тормышы белән яшәп ятасыз инде. Күпчеләр бит хәзер авылга кайта да, ашый да китә шәһәргә. Сез инде чынлап та авылда инде көн күреп яшәп ятасыз, әйме? Шулай дияргә була инде, Аллага шөкер, барысы да бар. Менә безнең җайлап кына кушыла, безнең менә Динәләр кушылды, Нью-Йорк кушылды, Вашингтон кушыла, менә Канада Марат безне кушылып маташа кушылды, Илхан абзый Калифорниyaдан кушыла. Илхан абый менә син дә тыңлап карарсың әле Илнарны. Илнар, ни өчен беренчедән мин сине кайчан күрдем? Беренчедән синең YouTube'та үзеңнең каналың бар һәм син ничектер гүл тегеннән, моннан Facebook'тан чыгып торасың. Үзенә күрә тавыш, син аны теге кеше бөтен җир тегеннән җырлыйлар бит инде, моннан җырлар ишетәсең, син ишетеп каласың, туктап, кем бу? Карыйсың югыдан, бу бит Азак Илеш яктан, гомумән Илеш ягы бит инде бай бит инде, анда бөтенсе гармонда уйный белә дип беләм, бөтенсе тальянда уйный дип беләм һәм барда көрәшә, бит. Менә минем Илештә дусларым күп, ул ничек шулай ул Илешләргә нинди микән ул теге. Бөтенсе музыкаль яктан бик яхшы уйныйлар дип әйтергән. Агайдан Койнар сәламнар әйтәсеңә менә. Агайдан, Сәламнарымны җиткерәм, һәммәгезгә дә кушылганнарга Койнар сәлам. Беренчедән рәхмәт яхшы сүзләреңә. Анда әйтергә кирәк инде, һәр якта ул һәр вакыт, һәр туган җир ул үзенең сәләтле улларын, кызларын үстерә диясе килә. Ул һәр якта да бардыр дип уйлыйм мин, һәр якта да шулай. Һәр якта дип, дөрес әйтәсең, һәр якта да бар, чагыштырмача, миңа калса Әлшәй белән Илешкә хәтлем андый бер җирдә дә, гомумән Россиядә җир шарында юктыр. Ул бит районы белән менә ул. Менә ничек кайда исәп әйтәм, анда 30-ар, 20-шәр кеше чыгып Тальянда уйный. Сезнең бик күп җырчыларыгыз бар, язучылар бар да Илештән. Ул нәрсәседер бар инде, мин аны
Яңгырый тавыш дигән. Ну, дуслар, җайлап китә инде ул шуннан. Яме без аны YouTube'ка да куябыз, дигән башылмагыз. Belki Instagram'da яңгырыйдыр, çünkü Instagram Instagram үзенчә. Юк, бездә яңгырамый. Дуслар, сез ничек Facebook'та ничек дуслар? Бакда әйбәтми. Рәис апа, исәнмесез дигән. Чок машка кой нәрсә. Илнар, ярар. Без тагын әлдә аралашырбыз. Син башлап китерүен әллә бер җырлыйсыңбы? Нәрсә әзерләдең бүген безгә? әйдәгез башлап китик. Әйдә. Сезнең өчен җырлый Илнар Шарафутдинов. Каршы алыгыз, дуслар. Рәхмәт, Рөстәм абый син кушылды менә Нью-Йорктан. Барда кушыла халык җайлап кына. Әйдә, Илнар, киттек. Беренче җыр Роберт абый Миннуллин сүзләренә язылган. Резда Ахирова иҗат иткән җыр. Яратыгыз. Yaratırga keldik biz bu җиргә. Yaratмаган йөрәк яналмай. Yaratmagan yürek түгел. Yanılmagan yürek kirek түгел. Yaratmışa bizge yaramay. Yaratığız tuğan ile bezine. Yaratığız tuğan ile bezine. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Yarattılar bunu işine gene. Günlerini men kat yaralay. Var bir yarattırga kirek. Sarmışlarını tarattırga kirek. Yaratmışa bezge yaramay. Yaratığız aziz analarını. Yaratığız aziz balalarını. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Yaratmagan kişi yaratmasa, akıllarga yanu yaramay. Yaratırga kirek takdir gerek. Yaratırga kirek zıfrek gerek. Yaratmışa bizge yaramay. Yaratığız tuğan yağızını. Yaratığız sügen yarıgızını. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Bernige de qaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Merhabetsiz yaşav yaramay. Ох, бик шәп. Рәхмәт, алкышлар дуслар, алкышлар Илнар сиңа зур итеп. Чынлап та бик матур җыр белән башлап җибәрдең. Яратыгыз дип. Чынлап та бу гомумән яратмыйчы эшләргә дә ярамый, яратмыйчы бер нәрсәгә тотынырга ярамый. Бу бик шәп җыр булды. Мин аны инде соңадан җырларсың дип уйлаган. Син аны дөрешләдең, башында җырладың. Менә безнең Сәйдә Мөхәммәдҗанова кушылды. Монда гомумән җырчылар, музыкантлар кушыла бара. Сине барда карый. Илхан абый сиңа кайнар иттереп сәлам әйтә. Илхан абый белән сиңа аеруча танышырга кирәк. Ул гитарда да уйный, гармунда да уйный, Сан-Францискода яши. Сине карап барам ди. Бик матур диләр, бик матур диләр. Мин Instagramны карамыйм, дуслар, барыгызга да кайнар сәлам. Илнар, менә бит инде бүгенге көндә син авылда яшәп ятам дисең, гомумән син бүгенге син бик яшь, ничә яшь сиңа? Әлеге вакытта 24 яшь. 24 яшь, өйләнмәгәнсең, балаң юк, әйби. Кызлар, менә исәп итегез, Илнарның өйләнмәгән, кемнәр безнең монда карап бара. Монда безнең гомумән Америкада проблема, кеше өйләнәлмәй. Менә шулай, ничектер шулай, менә безнең татарларга өйләнәлмиләр, ничектер шулай. Менә җирләрдә өйләнү юк, процесс юк. Бәлки сиңа шулай беренче килеп чыга. Илнар, бүгенге көндә нәрсә син укыйсың бит инде, укыйсың дип беләм бит. Бүгенге көндә мин укыйм әйе. Кайда укыйсың, нәрсәгә укыйсың? Әлеге вакытта мин Уфа сәнгать институтында белем алам. Ничәнче курста буласың инде син? Икенче курста. Икенче генә курс моны. Ягъни бит инде иң элек училище була, һәм инде аңадан
Sen училищені оқып біттің енді, әбел. Әйе. Училищені оқып біттің, бек әбет. Мына мында язалар бізді кишер борыш пешелем, сізні қарайым деген ярар, бек әбет. Әниса апа қошылды, рахмат зор етіп. Мен шулай бөлініп оқайым, сен нетмейінді. Әлбәттә Укулар нешіксің? Укуларыңы сөйлеп кетейді. Училище искусств бенді, Уфаның әбет. Сәңгәт училищесін оқыдың, оқып біттің ме? Тамамладым. Әлеге вақытта енді сәнгат институтында білім алам. Но училищесін оқып біттің енді әбет. Тамамладым, әйе. Бек әбет, Уфада бір қойда кет. Мен сені не үшіндір Қозанда оқысыңдыр деп ойлайдым. Сені Уфада анса да бек әбет. Шуннан не үшін гүмімен мына сәнгәт юлын сайладың оқырға, теге білуіші бізге бетін барыбызға да етіп тұралар. Вот анда бармағыз, анда ауыр, іш yok. Нишін шушы юлны сайларға болдың? Гүммен сенің ғайләң әтияның сәләтті кішілер ма, унилар ма? Нишек шунсын сөйлеп кетесің? Әй, башлык шуңардан ғүмәнді ғайләм сәнгәтні яратушы, сәнгәтні яқын етуші. Әйе. Мен енді кішкенеден әтейімнің байында ойнап жырлағанын ишеттім. Менің әнейім мәдениет йортында бик көп еллар бойы эшли, тамашалар, концертлар әзірлей. Шулай мынай. Апам шулай кішкенеден үк бии. Һәм инде шуңа өстәмә минем ике туган абыем Айдар Ракиповта җырчы концертлары белән йөри. Һәм инде барысы да булар мөхит үзенең тәэсире кертеп бара. Үзенең тәэсире зур дәсен белән мөхитнең. Сенің әтең баянист, әнең инде оештырушы, шундай оештыру ниләрен мәсәлә. Һәм инде Айдар Ракипов безнең шакмак жигите мәле ул. Ул безнең Илештән, Яркәйдән. Яркәйдән Айдарга кайнар сәламнар. Менә сине Илшат Шәйхов та кушылды безнең Инстаграмга. Илшат сәлам. Менә бөтен музыкантлар сине карый. Нинди факультетта укыган диләр? Кайда? Училищеда нәрсә кайда укыдың, ниме? Вокал буенчамы? Училищені әйе, мен вокал бүлегендә тамамладым. Вахит Кызыров сыйныфында. Ничек кешеләр хәзер монда сөйләүдән арадылар бугай? Мин күбрәк сөйлим. Нәрсә тагын җырлыйсыңмы? Әйдә, Илнар, берәрне. Дәвам итик әйе. Дәвам итәбез, әйдәгез. Чираттагы җыр Рөстәм Гыйззәтуллин сүзләре һәм көе яшьлегемә кайтам әле. Biz yerge sulmaklarla, indi küpten karlar yağlar, yanıp bitken uşaklarda, tek yaşligimizde kalgan. Kalplerimde yaşlıktaki tanışılar, uçraşırlar, kan aldından cırlaşırlar, büyüge tikilim uzak yollar. Belki basılır elle, yaşlığıma faydan elle, bir cırlak bulsam elle, yüreğimden yarın ölleri, belki basılır elle. Sen deyip günden deyip, ekken süzülen qabatlanmay, deri tuğla diselerde, yaşlığım unutulmay, yaşlığıma faydan elle, bir cırlak bulsam elle, yüreğimden yarın ölleri, belki basılır elle, yaşlığıma faydan elle, bir cırlak bulsam elle, yüreğimden yarın ölleri, belki basılır elle, yüreğimden yarın ölleri, belki basılır hazır. Rahmat zor itib. Yaşlığıma koytim әлі дейсің, Илнар, ең яшы сен, білесің ме, көп кеше күннен шығып тұра сенің яшылығыңа, білесің ме? Міне ол сен yaşlığıma koytim әлі дейсің. Сен әлі міне яшіліктің ауылда ең
ничек шундай матур чагың синең. Азак китә гаилә, азак китә балалар, азак авылга да кайта алмыйсың, азак тегесе монсы. Шуның өчен кадерен белеп кал. Шәп диләр, шәп. Бүтән җирдә шәп диләр. Бер алама дигән кеше юк. Шәп диләр. Рәхмәт. Илнар Шарафетдинов безнең белән туры эфирда, дуслар. Рәхмәт. Кемнәр кайдан карый? Хәзер безгә языгыз әле, дуслар. Менә Невададан кушылдылар. Алекс абзый сиңа кайнар сәлам. Илдус абый да кушылды. Дуслар, кушылыгыз, сәламәтлегез. Илнар, без инде калдык синең белән теге ни өчен сәнгать юлын сайладың, син инде әйттең. Менә гомумән инде киләчәктә укып беткәч, укыйсың бит инде укып беткәч нәрсәләр белән шөгыльләнергә дип уйлыйсың? Нинди юнәлеш, шушы иҗат буенча или башка фикерләрең бармы? Инде башларга кирәк шуннан. Ни рәвешле бу елда укуда башлап җибәрде, мәсәлән, сәнгать буенча без инде бу хакта әлбәттә уйладык, киңәшләштек гаиләбез эчендә һәм инде шушы сәнгать буенча белем алырга дигән фикергә килдек. Аны синең бүлдерәм гафу ит, синең әти-әниең каршы булмады инде шушы елны сайлауга, әйме? Без бу хакта бергәләп утырып, гаиләбез эчендә әлбәттә утырып киңәшләштек һәм сөйләштек. Әйбәт, бик әйбәт, бик әйбәт. Һәм инде нәтиҗәдә шушы ел буенча белем алырга дигән фикергә килдек. Белемне алып ятам. Мин инде киләчәк турында беләсең, ул теге планнар күреп әллә ниләр әйтеп булмый, ләкин инде әлеге көннән шуны чыгып әйтәләм, мин инде сәнгать белән, музыка белән шөгыльләнергә теләгем бар киләчәктә дә. Дәвам итәргә. Син вокал бүлегендә укыйсың бит инде. Җырга һәм гитарада кайда уйнарга өйрәндең? Гитарага килгәндә, монысы инде гитара белән мин үзем кызыксына башладым 16 яшьләрдә. Һәм инде минем туган көнемә әтием гитара бүләк итте. Шуннан алып мин уйнарга төшенә башладым. Бик әйбәт. Синең гитара белән уйнап бик матур килеп чыга. Менә безнең ниһаять Дил Арапада кушылды. Чакмаш районы Иске Бикена авылына кайнар сәлам. Рәсәпа, сиңа кайнар сәлам. Кемнәр менә Нью-Йорктан кушылды, җайлап кына карыйлар һәм менә сиңа шундый сорау. Лилия Гилмуллина, Хабиб Рахманова, Илнар белән белмисеңме шундый кешене диләр? Бәлки бергә укып җырлап йөрисездер, эшләп йөрисездер, укып йөрисез. Яра белмәсәң, дәвам итәбез. Шуннан син инде укырга кирдең. Ничек укулар, нинди кызык, син тулай торакта торасыңмы, общежитиедә торасыңмы? Менә шунысын сөйләп китсәң син безгә. Беренче укуларга килгәндә, һәр укуның үзенчәлекле яклары була, кызыклы яклары була, бераз күңелгә ятып бетмәгән яклары да була. Ул һәр уку йортында, һәр укуда андый мизгилләр була инде. Дөйем ятакта, тулай торакта торам, без инде бер бүлмәдә 3 малай яшибез. Сез бик бәхетле 3 кенә, без 6 кеше яшәдек. 2 бүлмәле, 2 урынлы кешеләр. Менә хәзер шушы тулай торакта тормышны сөйләп китәле. Ничек һаман да шулай ук сессияларны биргәнегезне ничегрәк үтә ул? Безгә кызык бит инде. Без аны үттек. Азла кайдан сиңа сәлам әйтәләр, Казаннан сиңа сәлам әйтәләр башнада. Уку процессы инде ул үз агымы белән бара, һәм инде аның шундый ягы бар. Син инде институтка, хәтта дәресләргә бит күренмәскә дә мөмкинсең, ләкин инде ел ахыры, ягъни семестр ахыры җиткәч, син инде үзеңнең белемнәреңне күрсәтергә тиешле буласың. Монысы инде мәгълүмдер. Юк, менә монысын без белмәйек. Без менә беләсеңме, белмисеңме, син җөргә тиешең. Менә кармы, яңгырмы, син җөргә тиешең. Менә сезгә үзгәргән икән, хоть нәрсәдер үзгәргән. Үзгәргән дип, ансын инде һәркем үзе карый, әлбәттә, ул кара төрле хәлләр була. Мәсәлән, син ниндидер чыгышлар белән яисә концерт белән чыгып китергә мөмкинсең, кайдадыр барырга мөмкинсең. Бу очракта инде дәресләр әлбәттә калып тора. Һәм инде бер сүзсез, әгәр дә син дәресләргә төгәл йөреп, барысына да өлгереп йөрсәң, ул бары тик яхшырак гына була. Ләкин төрле вакытлар була, төрле сәбәпләр була. Сез бит инде белүче, хәзер сез укып кына ятмыйсыз бит инде. Сез төрле конкурсларга йөрисең, синең бит инде ниндидер уңышларга, үзең нинди уңышларга ирештең, нинди конкурсларга йөрдең. Дуслар, җайлап кына кушылыгыз, кемнәр кайдан кушыла. Рәхмәт, Динә, конечно, синең өчен зур итеп рәхмәт үзеңә. Нинди кайларга йөрисез, гастрольләр дип аталмый инде ул. Сез күбрәк конкурслар буенча йөрисездер бит. Шулаймы ул? Безнең дөресрәк булыр, күбрәк бәйгеләрдә
дисәк, чөнки монда инде үзең дә эзләп табасың, мәсәлән, бәйгеләрне укый шулай ук сине җибәрергә мөмкин. Һәм шундый рәвештә иң зур менә нинди иң зур конкурс, нинди конкурсны җиңеп чыктың, нинди уңышларың бар Илнар? Шуны әйтеп китәсең киләме? Бәйгеләрнең бик күп төрлесе булды. Һәр бәйге инде ул минем әйтәсем килә, ул тәҗрибә. Син башка җырчыларның чыгышларын карыйсың. Сәхнәдә чыгыш ясыйсың, тәҗрибә туплыйсың. Һәм иң беренче очракта бәйгегә килгәндә минем өчен шул ягы кызыклы. Тәҗрибә туплау. Бәйгеләрнең күп төрлесе булды. Әйтеп торам, алар һәркайсы үзенчәлекле. Мин инде искә алам. Шуны мин 2013 елда Дуслык монында катнашкан идем. Әле анда мин 11 сыйныфта укый идем һәм инде гран-при яулап, гран-прига лайыклы булдым. Бу монсы инде синең иң истә калганың, теге ул бит төрле конкурслар була, төрле ярышлар була. Күңелгә ятып, менә истә калганы синең теге иң беренче сыйныфта шулай бала чагында бик яхшы истә калгандыр инде. Шулаймы? Бу 11 сыйныфта бул катнаштым. 11 гафойт, мин беренче дип аңладым аны. 11дә катнаштым. Шундый кызыклы бәйге булды диясем килә. Кайда булды ул? Бу безнең Татарстан Республикасы Нефтекама каласында узды. Нефтекама. Бик әйбәт. Хәзер инде үзеңнең уңышларыңны ирештең, конкурсларга конкурсларда йөрү турында сөйләшеп киттек, дуслар. Сез җайлап кына кушыла торыгыз шунда, өстәгез, лайк куйгыз, күбәйтте, миңа түгел Илнарга. Илнар, нәрсә, дәвам итәбезме? Җырың әзерме? Минем инде сораум бар, барысы да яхшы ишетелә микән? Миңа калса әле беркем дә язмады, аламай ишетәм дип, теге гомумән ишетү белән проблема юк буга. Әйбәт, барысы да әйбәтме, дуслар? Әйбәт ишетәсезме? Инстаграмда дуслар сезне дә ишетә, сезне караган да юк. Илнар Шарафутдинов, җырлый сезнең өчен. Нинди җыр таныштырып китәсеңме? Чираттагы җыр Хәсән Туфан сүзләренә Әнвәр Бакиров иҗат иткән җыр әйткән идең. Әйткән идең әгәр сөя булса, миннән башка берәр бүтәнне сөйбар тик миннән яхшырагына сөймәләк миннән сөйбар тик миннән яхшырагына сөймәләк миннән Юлыктым мин ул бер чәчәккә, көтмәгәндә уйламаганда, нәфсиндә
Пигейбет, зор итеп рәхмәтләр. Илнар, менә бу җыр бигрәк тә хисләнеп, бик бирелеп, бик матур иттереп җырлыйсың. Һәм инде монда әйтәләр, нинди аккордлар уйныйлар, нинди бармакларыңны күрмибез диләр. Гитарада уйнаганда синең бармакларыңны күрергә теләрләр иде диләр. Менә бераз күтәреп куям махсус. Әзрәк күтәреп куя иде. Хөрмәтле дуслар, безнең туры эфирыбызда бүген Илнар Шарафутдинов, туры әңгәмәдә җырлыйбыз, күңел аралашабыз. Илнар, нәрсә әйтәсем килгән? Күпчелек җырларыңда синең лирик шундый салмак, лирик җырлар ни, сиңа шундый җырларны башкарага яратасыңмы, ошыймы шул, нигә шулайрак синең ул? Дөрес әйтәсең, инде карап үтсәң, башкарган җырларны күбрәк лирика, моңсу җырлар дип әйтергә була. Әлбәттә, мин җырның төрлесен җырлыйм, миңа җыр музыка гомумән ошый. Ләкин инде күңел күрәсең күбрәк лирикага, моңсу җырларга тартыла диергә була инде. Мин инде җырларны тыңлыйм, әгәр дә ул миңа ошый икән, мин аны шул вакытта өйрәнәм һәм Менә синең яратып, хөрмәт итеп, менә бөтен аның җырларын карап барган җырчың кем? Кемнән мотивация аласың дип әйтик инде. Моңа бу сорауга инде беләсең, нәрсә дип әйтәсем килә, җырчылар алар инде һәр җырчы, һәр башкаручы ул үзенчәлекле, ул үзенең иҗаты белән бүлешә. Һәм инде мин аеруча инде кызыксыну белән һәм яратып тыңлыйм Хайдар Бигишев башкарган җырларны, Шакиров, Әлфия Абзалова, Илфак Смаков һәм Салават Фатхетдинов. Күпчелек авыл җегетләре шуның белән үскән инде. Авыл җегетләре шушы җырчыларны тыңлап үскән. Бик әйбәт. Илнар, синдән сораулар заявка калдырсаң буламы? Марат, конечно, була. Мәхәббәт җырын бәлки башкарып китер алыр. Мәхәббәт турында Марат җырлар, гомумән бөтен татарның бөтен җырлары мәхәббәт турында. Башка җырлар юк мәхәббәттән башка. Кайсы мәхәббәт микән? Сүзләрен әйтеп китсәң? Белергә иде. Мәхәббәтем җырын бармы андый мәхәббәтем? Беләсеңме син аны? Беләм, аңладым. Шул уйлыйм. Махсус Марат өчен мәхәббәтем. Махсус Марат өчен. Марат сиңа, Илнардан сиңа бүләк. Илнар, зур итеп рәхмәт. Карасыңа, нинди җырны әйтәсең, син шуны җырлыйсың, сиңа гомумән теге монда җырларны заказывать итә була. Рәхмәт зур итеп. Син чәйңне эч, син
Ilnar tыңлайбыз. Сен шәй ішіп тұр, жылы шәйлер ясап тұр. Онда сенің әнің де яның қырыңда деп білем әбет. Олар сен біршіліп тұрамы, сенге шәй кетіріп тұралар, маларға зор етіп рәхмәт. Ilnar, мәхәббәт нәрсе ол сенің үшін? Hazır min perdeni yapayım biraz. Пәрдәні яп. Классная песня диләр барда. Бик матур диләр. Бик матур. Сәлам аргыза. Мәхәббәт нәрсә ке ол сенің үшін? Нәрсә ол? Мәхәббәт бармы ол? Bu сұрауға келгенде инде әлбәттә мәхәббәт бар һәм инде ул яшәешне матурлаучы, аны ямьләндерүче бик матур әйберләрнең берсе дип әйтәсем килә. Тормышның бер мәгънәсе дип әйтик инде. Менә безнең ниһаять дип әйтсәң дә дөрес булыр ае. Менә безнең Мәсәлән, мәхәббәт ул менә дөньяга карата, барлык дөньяга, җиргә карата, сине янәшеңдә булган кешеләргә карата, якыннарыңа карата, сөйгән ярыңа карата, булар барысы да менә кешенең яшәешенә мәгънә салучы, илһам бирүче дип торырга кирәк. Илһам яшәүгә омтылыш биреп торучы бер әйбер дип әйтик. Менә безнең ниһаять Флорида кушылды. Гульнара ул да музыка укытучысы, безнең Илнур Ганиев кушылды. Без аңа тур эфир ясадык, баянчылар. Монда бик күп баянчылар, Рушат монда, бүтән баянчылар, бүтән музыкантлар сине карый. Мине шул хәтле музыкантлар караса, мин борчыла башларым. Илнар белән шушы җырны тыңлап таныштым берничә ел элек. Марат Илнарга иҗади уңышлар телиләр. Бик әйбәт. Илнар, әйдә сөйләп кит әле. Хәзер мәхәббәткә кирип киткәч, инде бер кирип киткәч мәхәббәткә бүген очрашып, сөйләшеп йөргән кызларың бармы? Мин инде җавапны кыска бирермен. Юк дин. Юк диясыңмы? Гафуйт бүлдердем. Нәрсә? Бүген гүмән мәхәббәтен яратып йөргән кызың бармы? Аралашып йөргән танышың бармы? Ничек менә мәхәббәт ягыннан ничек бик матур сәҗрдең, инде бу сорауны мин бирмичә калдыра алмыйм. Мин инде баягына кына җавапны әйтеп үттем, йөрәгем буш түгел дип. Буш түгел? Әйе. Гафуйт, значит, кемдер бармы инде? Димәк, әйе. Димәк, шулай, значит, кызлар хәзер чыга инде моннан, гафуйтегез. Бик әйбәт, гүмән инде җырлагач, теге гитара тутып җырлагач, мондый җырны җырлагач, теге син теге мәхәббәтсез йөрмисеңдер инде ул, нәрсәдер сине теге җыртәдер инде. Дәвам итәбез. Нинди җырны бүләк итәсең инде? Хәзер нинди җырны тыңлыйбыз синең башкаруыңда? Мы группа поддержки. Әйбәт ишеләмен, дуслар, барыгыз да карыйсызмы? Кайсы яклардан карыйсыз, әйдә язып җибәрегез. Инстаграмда күз салып алыйм да. Күз салып, анда мин оныттым инде, кемнәр керә, кемнәр чыга, нәрсәдер язалар. Әйе, дуслар, сезнең хатларыгызны бәлки укып та өлгерә алмыйбыздыр, шуңа. Без дөресен әйткәндә Instagram булса, без монда Facebook'та да тур эфирне арабыз, күбрәк басымны Facebook'ка ясыйбыз. Шуның өчен шулай. Җилфер, җил искәндә. Татар халык җыры дип беләм бит. Нәрсә? Татар халык җыры мәлу? Авторларыннан минха әйтелмәскә дә мөмкинмен. Җилфер. Җил искәндә, Хәйдәр Бигишев репертуарыннан. Дуслар, әйдә бергәләшеп, кушылып җырлап утырыгыз әйдә. Илнар Шәрәфетдинов, әйдә. Җилфер, җил искәндә, нуаган уйный күлләрдә. Җилфер, җил искәндә, нуаган уйный күлләрдә. Иркәләгез дип үзем куштым җилләргә. Irkelagez diye
شيل إسكادا بركان سنجر شالمنا شيل إسكادا بركان سنجر شالمنا إردان إسكاد يوزغم شيلدان سورا من مكاننا إردان إسكاد يوزغم شيلدان سورا من مكاننا شيل إسكادا طلع بالميوقايان شيل إسكادا طلع بالميوقايان صنع قايدة مكينيانا مكين طريا شبكينايا صنع قايدة مكينيانا مكين طريا شبكينايا مكين طريا شبكينايا Alkışlar İlnar'sın, alkışlar zor etip dik motor. Şimdi köpten bu jırını işitmegen edim, işitkenim de çok edim. Tigi iske, tigi şunday tuğan yok, tigi ormanları boylap barganda tigi joylap kana jilise, koyunlar silkene şunday prema göz aldığına kine. Big motor original tavuş dilersinler. Barda motor. Joylap, hürmetli dostlar, kuşulalar. Joylap kana. İlnar, Jilfir. Hürmetli dostlar, mana İlnar hazır gitarada. Eğer indi maxsus nandidir jırını iştesiniz keleyken, ona yoza da olasız, jırlı da İlnar. Devam etemiz. İlnar, men seni bölümümşe sen sport bilen de şögüllenersin. Sen sport, nandi sport, nandi tür bilen şögüllenersin. Men sport turunda nerse yeter, nandi sport bilen yaşaysın deb ediginde. Men sport bilen desem, birisirak da bulur cevap. Menin de sport oyunlarında bek yaratып oynayayım. Voleybol, futbol, hockey. Haminde turnikta oram gimnastikası bilen şögüllenem. Turnikta nişanı köterilersin. 30 debetik, 30 sıfatlı ko'tarilib. 30 bir köp bitindi o. Sen armiyada buldun mu? Sen armiyada buldun mu? El armiyaga barmadın mı? Yok, bulmadım. Ha, bulmadın ha. Armiyada bulmadın yarar. Bir geybet, gümen voleybol, futbol oynayız. Sport bilende benim için ülgü bulup tura, her vaqtda da benim için ülgü bulup tura, o benim etiyim. Benim etiyim klassik күрәш boyunca sport bilgisine kandidat. Hem anın men kichkina vaqtdan anın shug'ullanganini ko'rib, anın şulay voleybol, futbol oyunlarin o'ynaganini ko'rib, har vaqt anın siman bulurga, anın siman kuchli bulurga xayolina edim. Anın shug'ullanuvi menim için o'rnak bo'lib turdi. Bir evet. Sizin oğlunuzda var mı küreş? Koyda ne küreş? Men aytdim bit ilişler Talyanda oynuyorlar hem bir köşe küreşler dedi. Ne şular bit o. Küreşke kelgende bizning ilgiragi avulda dziudoda bo'la turgan edi. Anda men opamma 4-5 yaşımda bir iki tapır yerib bardım. Anan bit yurmadi. Senin opan var mı? Opanga mı, abinga mı? Opa. Menim bir tuğan opam var. Liana isimli. Haminde iki tuğan abim, ol Aydar Rakipov. Opanga hem abinga koynar selamlar. İlnar, sizin avul zor avul mu? Nende avul? Küp mü kişi yaşı deb etiginde? Bugünkü vaqtda hesapga alsak, bugünküsü bilen aytdik 900 deb aytırga boladi. Zor avullarının birisi bilen. Gümen avulda mektebigiz var, evet. Mektepte var, meşitler var mı? Mektepte var, Allah'a şükür işlep bile meşite var. Mektepte neçe klaska xatım okutular bugün sizden? Bugün günde 11'ge kadar. 11. klaska. Sizin oğlunuz gümen Kozan'dan Fagili Opa'ndan selam etti. Kozan'dan Fagili Opa sine koynar selam etti dedi Gamil Nur. Nihayet bizden süper Gamil abi da koşuldu. Gamil abi telese kimge koşuldu? İlnar sine bulanga koşulgandır indi o. Selamlar Gamil abiga.
javobga yo'llayman. Gamil abi bilan sen tanışmadı, Gamil abi. Min аны faqat Facebook şilterlerinde anın yazmalarını, urnaştırgan yazmalarını ko'rib bilaman. Mana sen onun bilan maxsus tanışırga kerak, yaqindan tanışırga kerak. Chunki u tigi yulduzlarni shitdangina dashmagina ko'tarib jibariga, hype yasab jibariga, mana turmushga yem muhabbat istab jibariga turgan kishi u. Tanışık siz onun bilan Alloh bersa Gamil bilan. Mana avlingizga kelganda sizning gumman 1000 lab xalq yashab etindi. Avul narsa bilan, mana avldagi xalq narsa bilan shug'ullanadi? Ал халыкта инде ул гадәтенчә авылдагы нинди эшләр бар икәнен син үзең дә яхшы беләсең. Ансын беләм, теге авылда теге ихата күрә анардан башка сезнең авылыгызда бераз заводлар бармы? Менә кеше анардан башка кайдадыр эшлидер бит инде ул. Теге кайсы өлкәләрдә эшләр сезнең якта? Монда инде бу сорауга килгәндә кемдер мал-туар үстереп эшли күпләп, кемдер шугында эш башкара, кемдер авыл хуҗалыгында безнең бар колхоз мәсәлән анда эшли, кемдер инде чит якта мәсәлән Сибир якларында эшли. Монда инде төрле һәркем үзе сайлый дигәндәй, әлбәттә авылдагы эшнең яхшы эшнең күләме җитеп бетми дирәк кирәк. Кешеләргә мөмкинлек турында әйтәм мин, шартлар тудыру хакында. Ay. İlnar men senga narsa aytasan kela, mana gumuman bizning Boshqirdiston yog'inda, mana bizning yoqlarda gumuman kolxoz degan ibratlar bitdi bit hozir. Mana kishi bizning mana ayrisha bizning yoqlarda kishi borda chetga jirib ishlaydi. Ham mana sizning o'g'lingiz mana shunday ul o'zine ko'ra xalqning birdan biluvi, tirishligidan da turadir endi. Ilishlar, dürtillar olar, o'zinchalikli xalq bitingda olar, eleglikdan tirishlar olar. Жоғалып қалмайлар деп айтайын екен. Сіздің ауылыңызда мына мектеп болу бигейбет. Мына біздің мына терейіндегі ауылдардағы мектеплерінде бітірділер мәселен. Мұнысы бигейбет бик шатландыра енді. Сіз біздің ауыл халқы һәр вакыт тырышып, өзінің күн күрешенә һәр вакыт эшли диясем килә инде, тырыш халык диясем килә. Таныштырып китик әле. Син Илеш авылының Дөмәй авылы бит. Дөмәй авылы булай бит. Дөмәй авылы. Менә монда сиңа язалар, Рушад дус яза, Айдар Галиевның репертуарыннан берәр җыр башкарып китмәссең микән диләр. Айдар Галимов? Әйе. Менә бу вакыт, бу очракта мин инде әлегә әйтә алмыйм, чөнки әлбәттә аның җырлары белән, аның иҗаты белән мин бик яхшы таныш. Әйе. Кичкенәдән хәтерлим, аның кастесы бар иде, мин аны кат тыңлыйдым, ләкин инде бүгенгә аның җырларын җырламый торабыз дип уйлыйм. Әйе. Дәвам итәбез алайса, әйдә сиңа сүзне бирибез, башка бер җырны җырларсың. Киләсендә Алла бирсә. Алла бирсә, әйе. Илнарга сүзне бирәбез дуслар, әйдәгез кушылыгыз, кайсы яклардан безгә карыйсыз, шуны языгыз. Гоммән дуслар, кемдә нинди погода? Бездә мәсәлән Питербургта бүген яңгыр ява, язып җибәрегез әле. Илнар Шарафутдинов, әйдә Илнар. Хәзер мин килим дә. Әнә ашыкма. Гомер үтә, Фирдәүс Тимаев репертуарында. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар артын ел ямагын сүтә. Ут яшькә, сиздермичә кәсер сатып, килен җитә, яшәп калыйм. Yanıp kalıyım, durdurmuştan, iyi gerekli.
yanıp kalıyım Kaldırmışta İgelikli izler sağlayayım Aylar tüge Yıllar tüge Ömür yolunu barıma dur Eser bizi Varmaz kalmaz yüreklerine Şimiş bulup dilip gelir Ömür keser Yaşa kalayım Yanıp kalayım Doldurmuşta İgelikli izler sağlayayım Yaşa kalayım Yanıp kalayım Doldurmuşta İgelikli izler sağlayayım Ömrümde Nige öter Eşelikini uyga salıp Sevmek sular Yaşa yemen Yaşa gamen Sapları üçün Sinde minde Şirde tuğan Yaşa kalayım Yanıp kalayım Doldurmuşta İgelikli izler sağlayayım Yaşa kalayım Yanıp kalayım Doldurmuşta İgelikli izler sağlayayım Rahmat zor etib, rahmat. Bu şundaq da big pozitiv, shunday pozitiv jırlarning nagi. Rahmat zor etib Elnar. Rahmat bu big motorlar butunisa şodı big hislanib ketdilar. Elnar, senga shunday so'rovim bor. Mana gumman men shu mana o'zingga ko'ra shu anglamalarni yasovda tut maqsading daligida boyagi bizning mana millatdoshlar, tatarlar oralashib bir-birini bilib, tanishib, bir-biridan shunday mana o'zingga ko'ra qo'yda bo'lsak da ilishga kimdir ilishdan o'tganda senga yozib ko'rishib olib anda sen bizga kelsang shu bizning bilan oralashib gumman tut maqsadimiz bizning oralashuv, tanishuv, yaqinlashuv mana tut maqsadi. Mana menga sen bek motor ettirib totarsha so'rashasan. Ha, gumman bugungi kunda olib totarsha so'lashuvlarda azayidan azaya deb aytdik. Totarsha so'raysan, motor ettirib jig'laysan, gitarada o'ynaysan. Mana chetda yashagan. Mana bugungi kunda hali mana shu efirda seni nechik aytdim, Floridadan boshlab, Kanadaga boshlab, San Fransisko, Kaliforniya butun kimdir qarab chiqdi seni. Ham ularga bir aytir fikring bormi sening o'zingning? Men endi har qo'shilgan kishiga rahmatimni bildirasım kela. Shu javobli ham shu javobli vaziyat barliqqa keldi. Mana bizning endi dunyo bo'ylab biz endi majbur o'zimizni saqlar hisobidan uyda o'tirgan. Hammasine de esenlik, sog'lik, salomatlik tilab qolasım kela. Ham yaxshi kayflar albatta. Yaxshi kayflar. Sening shinabda bugungi mana shu efirda, shu jirlaringda kishiga nechikdir kimdir muhabbatini esga tushirdi, shunday ixloslik keltirding. Senga zo'r etib rahmat. Senga gumuman shulay rizalashib, shulay mana chiqqaning uchun senga zo'r etib rahmat aytasa kela. Ham endi tag'in bir men so'ragani qolman. Mana seni biz balki bilmas edik-da, masalan, biz bet endi aligida boyagi sening YouTube'da bo'luving, YouTube'dan kelib chiquving, mana bitta salatli kishilar bor, bitta talantli kishilar bor, ammo o'zlarining talantini ko'rsata bilmaylar. Ne uchun sen YouTube'da kanal ochirga bo'lding? Senga bu fikrni kim berdi? Nechik bo'ldi u? YouTube'ga kelganda men endi uni qarab bordim, ham endi u menga qiziqishni uyatdi. YouTube ul bek yaxshi maydon, o'z yaratgan ishing bilan shug'ullanib, aning natijalari bilan, ijoding bilan bo'lishirga u mumkinlik beradi. Ham endi shu hisobdan men endi kanalni boshlab jibardim, o'zimga o'xshagan jirlarni yozdirib bo'lisha boshladim. Vaqti bilan gitarada video darslar, jirlarni o'ynarga o'rgatib bo'yicha darslar sala boshladim. Bu qachon bo'ldi endi? Necha yil hozir sen YouTube'ni olib borasiz, YouTube kanalini olib borasiz? Olib borishni esga olsak, 2015 ning kuzlari deb ayttirga bo'ladir.
Күптән байтак инде, байтак вакыт, Байтак вакыт үтте, байтак вакыт үтте. Шул вакыттан мин әкренләп кенә эшли башлаган идем. Илнар, сен анда күпчелек җырлар, гитара белән дәресләр алып барасың бит инде. Гомумән авыл тормышында күрсәтсәң иде син безгә. Менә Дөмей авылын күрсәтсәң иде. Менә мин беләм гомумән монда туып үскән кешеләр, монда туып татарлар Казанга кайтып, Татарстанга кайтып, Башкортстанга кайтып, авылларга баралар, менә күреп ул теге каян килеп чыгуыңны, кайдан менә син үзеңә күрә менә сиңа шундый бер фикер авылны да күбрәк төшереп җибәрсәң иде. Бу минем фикерем. Һәм инде сиңа сорау менә никая Адель да кушылды безнең Филадельфиядә, мин Солопа да кушылды. Кеше кушыла гына башлады әле. Нәрсә әйтәсем килә? Чынлап та YouTubeның инде ул кемнең дә кайда булсаң да, ничек тә үзең белән танышу, үзең белән фикердәшләр табу бик уңай әйбер. Хәзер инде теге телевидениегә, теге ротацияларга түлисе юк, берәүдә юк, сәләтең генә булсын. Шулай итеп, дуслар, Мерсолапа кайнар сәлам әйтәбез. Киләсе хәзер инде синең килеп менә максатың бүгенге көндә нәрсә белән яшисең? Менә нәрсә эшләр идең, нинди максат белән яшәп ятасың? Максатларга килгәндә төрле максатлар әлбәттә һәр вакыт куясың үз алдында. Аларга ипләп кенә көндәлек эш белән шул юнәлештә атлыйсың. Иң беренче очракта максатларга караганда инде ул мөһим һәр вакыт кешеләргә карата ихтирамлы булып, кешелекле булып калу. Үзеңдә кешелекләрен саклау аңлашылды. Ә менә яшәүгә, менә альбом чыгарырга телисеңме син, яңа клип төшерергә телисеңме син, үзеңнең концертларың белән йөрергә телисеңме? Менә мин бу яктан ничек, нинди фикерләрең бар? Әлбәттә, бу юнәлештә минем кызыксынуларым бар һәм хаяллар, теләкләр дә бар. Һәм минем бу юнәлештә дә мин эш алып барам. Һәм Алла бирсә, киләчәктә шулай ук концерт залларында очрашырга насыйп булсын дигән теләкләр кыласым килә. Амин. Дөресен генә әйткәндә, киләчәктә инде Илнар Шарафутдиновның гастрольләре, концертлары күрергә мөмкинчелек булыр дип уйлыйбыз, әйме? Насыйп булсын. Үзең иҗат итәсеңме? Җырлар язасыңмы син? Иҗат белән шөгыльләнәсеңме? Син башкарасың гына, җырлар гына җырлыйсыңмы син? Әлеге вакытта мин җырларны инде авторларның җырларын өйрәнеп башкарам һәм җыр иҗат иткәнем әлегә кадәр булмады. Андый тәҗрибәм юк. Бер секунд, минем монда техник юктан минем барса да әйбәт. Хәзер үзеңнең иҗат иткән андый җырларың юк дип инде әйбәт. Юк. Рәхмәт. Гомән Илнар, хәзер сиңа тагын бер сүз бирәбез, әйдә тагын бер җыр башкарып китерсең. Каршы түгелме? Җырларың бармы? Җыр әзер. Хәзер мин көйлим дә бер иңелегендә мин сорап барсам килә, яхшы ишетелерме, юкмы? Чөнки башта башка җырларга күчкәндә ничек, мин сиңа тагын бер сорау әле. Син әзерләнәсәң дә була, гитараңны әзерләп тор. Ничек киләчәктә менә акча эшләргә җыйнасың? Менә бу минем сорау түгел, бу Рәйсапаның сорауы. Торонтодан, һәм сиңа Торонтодан кайнар сәламнар. Менә ничек киләчәк, менә син җегет кеше бит инде, теге җегет кеше буларак син киләчәктә гаиләң булачак, аны бит инде тәэмин итәргә кирәк, теге ашатырга, киендерергә, барса бергә. Ничек менә син аны нинди фикерләрең бар? Менә бу сорауга җавап биргәндә, иң элек инде үз эшенең остасы булып, белемле булып, үз эшенең остасы булган очракта син аны тиешле дәрәҗәдә башкара беләсең икән, мин инде үзем ул матди яктан да яхшы булачак. Буласың килә. Гомән инде шушы бүгенге көндә алган һөнәр белән киләчәктә дәвам итеп, шушының белән үзең тормышыңны бәйләп, үзеңне тәэмин итеп, шушылай бизнесыңны ачып җибәрергә дип син фикер йөртәсең инде бит. Әле вакытта шулай дип әйтәсем килә, шулай насыйп булсын. Әле син әле бик яшь дип әйтим, һәм инде синең менә Аллага шөкер бүген бик матур күп кешеләр карады синең. Хөрмәтле дуслар, барыгыз да Илнар белән танышыгыз, аралашыгыз. Илнар, әйдә сиңа тагын безнең җырлар бармы әле? Безнең җыр, киләсе җыр Урсатау.
Урсалта о бик батыр җыр, без сиңа кушылып бергәләшеп җырларбыз хәзер. Birleşip de aldık. Aydınız. Aha. Yollarından kayıttı yıllar, yeşillendi dünyalar. Ursada da kuşetman, elle şuna mamalana. Kıttaylar küttezeyler, sularında yüz almayın. Ursada da parlar yalan, barra bizi düz almayın. Kıttaylar küttezeyler, sularında yüz almayın. Ursada da parlar yalan, barra bizi düz almayın. Yaşlar geçenler gitsen, yollarda buluşurlar. Ursada da par alman, gelsem çıkalmam zaman. Kıttaylar kütteseyler, sularımda yüz almayayım. Hey! Ursada da karlar yağar, barra bize düz Üzüle gidecekler oldu bize koyğuna. Ursada sarı sarılan, öyle şuna mumlana. Kıttaylar kütteseyler, sularında yüz almayayım. Hey Ursada da parlar yağar, barra bize düz almayayım. Kıttaylar kütteseyler, sularında yüz almayayım. Hey Ursada da parlar yağar, barra bize düz almayayım. Ursada da parlar yağar, barra bize düz almayayım. Barra bize düz almayayım. Barra bize düz almayayım. Rahmat zor itib, zor alkışlar. Zor itib alkışlar singə inlar. Gümmen singə tagın bir gümmen şuşu korovçular isimindən singə mənə көп ittirib selamlar. Mənə nihayət bizning üzünə görə şuşunday oralashu, tanışu, иң мөһим әйбер бит инде хәзерге тормышта ул аралашу, дус булу, таныш булу, кайда да кемнеңдер үз танышың булу. Гөмән дуслар, һәм инде Илнар сиңа миннән шундый фикер, киләчәктә менә ничек син үз юнәлешеңне сайлагансың. Менә ул Гөмән ул хәзерге тормышта иң авыр кеше менә үз-үзен таба алмый. Менә мин күпме кешене беләм бит. Инде 40-ка җиткән, 50-гә җиткән, һаман да үзен таба алмый. Үз юнәлешен, үз нишасын дип әйтик, татарчасын белмим. Ул бик авыр ул. Син тапкансың, шушы юнәлешеннән тайпылма, уңышлар сиңа, әти-әнигә кайнар сәлам, шундый итәгатьле бала үстергәннәр өчен. Зур итеп сиңа зур рәхмәтләр. Рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы әңгәмәгә чакырганың өчен рәхәтләнеп сөйләшеп алдык, аралашып алдык. Һәм дә инде барлык кушылган дусларга барысына да шулай рәхмәтемне белдерәм. Язган теләкләрегез, сорауларыгыз өчен һәм барыгызга да исәнлек, иминлек, сәламәтлек теләп калам. Амин, шулай булсын. Дуслар, барыгызга зур рәхмәт. Кемнәр кушылды, кемнәр безне берәр сәгать буена карап утырды монда. Бик рәхмәт. Киләчәктә инде Илнарны Алла бирсә сәхнәләрдә күреп, аның концертларына җырбыз дип ышанабыз, әйме? Илнар, сиңа уңышлар, кайнар сәламнар барыгызга да. Рәхмәт дуслар, барыгызга да.
Рәхмәт, исән булыгыз.